Бик матур бер җәйге көн. Стәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында иртәнге дәресен карый. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. Эй сабый, әйдә тышка, ташла дәресен, күңел аш. Өй түрендә шул заман сайрый ботакта сандугач. Ул да шул бер сүзне сайрый. Әйдә тышка, күңлең аш. Шул вакытта өй түрендә бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны. Әйдә тышка, күңлең аш. Көн озын иш, ул уенның мин һаман вакытын табам. Чыкмамын тышка уенга, булмыйча дәрсем тамам. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чык тышка, нинди якты. Нинди шәп уеннар заман. Тукта, сабыр ит аз гына. Һич уенда юк кызык, дәрсем хәзерләп куймагач. Күп тә үтми, бу бала куйды тамамлап дәрсене. Куйды бер читкә җыеп дәфтәр, китапны, барсыны, чыкты йөгереп бакчага. Я, кем чакырды мине? Әйдә, кем уйный? Тәмам иттем хәзер мин дәрсемне. Шунда аңар бик матурлап елмаеп көлде кояш. Шунда аңар кып-кызыл зур алма бирде алмагач. Шунда аңар шатланып сайрап җибәрде сандугач. Шунда аңар баш иделәр бакчада һәрбер агач. Зур бәхетләр сызганып, эшкә бирелгәндән килә. Ах, уят хурлык түбәнлекләр иренгәннән килә. И сабыйлар эшләгесез, иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел. Каршыларсың картлыгыңны, бик тыныч һәм бик җиңел. И сабыйлар эшләгесез, иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш.